сез Туганайлар газетасының 23-нче саны дөнья күрде. Әйдәгез, кайбер язмаларга күзәтү ясыйк. Кулларында ут уйната Иванай җегетләре дигән язмада Балык Бистәсе районының Иванай авылыннан Владислав Егоровның төзүче, умартачы, эреклек ябыштыручы, балта остасы һөнәрләрен үзләштерү турында укый аласыз. Тырыш егетнең кечкенә генә үзенчәлеге бар. Ул бераз колакка каты. Дөньяның бар тавышын аппарат ярдәмендә ишетә. Шулай да Владиславның ясаган җиһазлары, ул башкарган ремонтлау эшләре бик сыйфатлы һәм күпләрдә кызыксыну уята. Ничек яшисең авыл дигән рубрикада газета укучыларыбызны Мөслим районындагы яңа Усы авылы белән таныштырабыз. Авылның үткәне, бүгенге сулышы турында яздык. Элек-электән керәшеннәрне яхшы имчеләр, яки русчалап әйткәндә знахарь дип атаганнар. Безнең борынгы мәҗүси карындашларыбыз көчне, сәламәтлекне табигатьтән алганнар. Нинди генә авыру булса да, аны табигать байлыклары белән давалый белгәннәр. Бүген көндә ышан имләүче, арпа, кайрак имләүче имче әбиләребез инде юк диярлек. Бүгенге санда газета укучыларыбызны чистай йөзенә кергән керәшен авылларындагы төрле авыруларны давалаганда кулланылган им-томнар турында яздык. Бик кызыклы мәкалә килеп чыкты. Шулай ук безнең газетабызда Татарстанның халык артисты профессор Лидия Әхмәтованың 30 еллык иҗатына багышланган кичәдән репортаж, керәшен җегетләрен җыла белән армиягә озату күренешләре, шулай ук ураза ашлары турында да укый аласыз. Әлеге сан һәрберегезгә дә ошар дип ышанып калабыз. Хөрмәтле карындашлар, подписканың иң кызган чоры. Безнең газетадан аерылмассыз, бергә булырбыз дип ышанып калабыз. Һәр керәшен йортына Туганайлар килсен.